Сәхнәгә чыгар алдыннан шулай бергә җыелу, дулкынлануны басады Кама йолдызчыклары бию коллективы кызлары. Көндә әзерләнү, репетицияләр ясауның нәтиҗәсе бар. Алар Созвездие йолдызлык фестиваленең зона этабы финалистлары. Без инде теге елдан гына әле катнаша башладык. Шул елдан ук иң беренче без шул пирамидага бардык та һәм икенче урын алып кайттык. Безнең быел да җиңәсе килә. Болык бистәсеннән Алия Сабирова биейдә 2 бас җыры белән жюри әгъзаларында шаккаттыра, тамашачылар да аны озаклап алкышлый. Көчле тавышы, дәртле биюе һәм сәхнәдә үзен иркен тотуы аны беренче баскычка күтәргән. Бик озак әзерләндек. Быел менә шулай беренче тапкыр бу нәтиҗәгә җиттем. Созвездие йолдызлык фестивале миңа ошый. Бу нәни биючеләр Мамадыштан чыгышлары да үзенчәлекле. Татар милли биюен заманчалаштырганнар, хәрәкәтләре дә, көе дә яңача. Созвездие без өчен бәйрәм. Безләр костюмнар матур. Созвездиедә күп дусларды таптым. Биредә Мамадышның талантлы яшьләре генә түгел, Питрәш, Балык бистәсе, Лаеш районнарыннан да нәни йолдызлар җыелган. Созвездие йолдызлык фестивале инде ничә ел рәттән өметле яшь артистларны барларга ярдәм итә. Аларның сәләтләрен ачу, яңа мөмкинлекләр булдыру һәм зур сәхнәгә күтәрү төп максат. Фестиваль бик зур ярдәм итә безгә, безнең район балаларына зур сәхнәгә чыгарга, артистлар булырга. Гала концертка кадәр остазлар белән дә фикер алышалар. Алар сәхнәдә үз-үзеңне тоту, сөйләм телен үстерү, яшеңә туры килердә җыр сайлау, чит илне генә түгел, үзебезнең киләргә игътибар арттыру турында сөйләшәләр. Бик күп репертуарда халык җырлары, әллә инде җырлар тапканнар сондыкларын ачып. Ул да матур күренеш, милли сәнгатьне саклау елы. Мен уйлыйм, балалар, укытучылар аңа яхшы шундый әһәмият биргәннәр. Елдан ел катнашучылар саны арта, оештыручылар быел Мамадышта гына да 3 көн эчендә 250дән артык чыгышны бәяләгәннәр. 10 зона этабында 5000 ярымнан артык катнашучы үз талантын күрсәтә. Проблема огромная сейчас. Хәзер шундый проблема бар. Безнең сәләтле балаларыбыз бик күп. Аларга хәтта район мәдәният йортларында урын җитми. Сәхнәләре кечкенә. Иҗат белән шөгыльләнү өчен күбрәк мөмкинлекләр кирәк. Сцена еще из последних сил терпит такое количество народа. 24 апрель көнне Башкаланың пирамида мәдәни күңелачу үзәгендә фестивальнең суперфиналы узачак. Минзилә Хусаинова, Роман Фенин, Яңа гасыр каналы.